аяк бастык дуслар. Яңа ел әле ерак булса да, бәйрәм кайфы безнең арада сизелә инде. Кышның беренче атнасы нинди яңалыкларга бай икәнен әйдәгез бергә ачыклыйк. Эфирда шоу-без тапшыруы мин Ландыш һәм без башлыйбыз. Элвин Грейның фанатлары саны артканнан арта. Аның фанатлары арасында нәни сабыйлар да бар. Күптән түгел ул филармония концертлар залында зур чыгыш ясап узды. Концерт барышында сәхнәгә бәләкәй генә кыз чәчәк бәйләмнәре белән менде. Бераз аралашкач, нәни кыз җыр-җырларга теләвен белдерде. Һәм Элвин Грей белән дуэт итеп "Девочка моя" җырын башкарды. Бу чыгышны күпләр видеога төшереп интернет челтәрләргә салганнар. Әйтергә кирәк, бу видеоязмалар тиз арада популярлык җыйды. Да, мы песенку спеть там. Хочешь? Песенку? Начинай. Я хочу сначала сказать, какую песенку хочу спеть. Мы слушаем тебя. Какую песенку хочешь спеть? Девочка моя. Давай, начинай. Девочка моя, я прошу тебя танцуй. Бәләкәй генә тикшерү үткәргәч, без бу кызны таптык. Дөресрәге, аның әнисе белән элемтәгә кердек. Яшь фанатның исеме Әдилә. Ул Казан кызы, аңа ни бары 5 яшь. Ул TMTV каналының тугры тамашачыларының берсе. Һәм әлбәттә Элвин Грейның чыгышларын һәм клипларын экраннан түземсезлек белән көтеп алучы. 2 ел элек Элвинның җырларын ишетеп, кушылып җырлый башлады. Концерты булуын белгәч, барырга теләген белдерде. Чәчәк бәйләмнәрен генә бирер дип уйласам, ялгыштым. Җырлап та җибәрде. Йөзем кызарса да балам югалып калмауына горурланам, дип сөйләде сабыйның әнисе Илсия. Элвин Грей кызны сәхнәдән буш кул белән җибәрмәде. Әдилә сәхнәдән 2 диск белән төшеп китте. Анты яшь буын җырчының иҗаты белән кызыксынгач, димәк Элвинны алда да зур киләчәк көтә. Уңышлар сиңа, Элвин Грей. TMTV. Тамаша шарына. Зур сәлам. Аралар безнең ерак, күрмәдем сине озак. Сагындырдың шул тиклем, сагыштан әдни йөрәк, очрашабыз шул сирәк. Төшемә керсе йөклем, сагындым сине, назлар кулы тавышымны, сагындым сине, иң ягымлы карашыңны, сагындым сине, сызылган кара кашыңны, сагындым хәтта тырналышыңны. Алсу һәм Азат Фазлыевлар Казахстаннан килгән дусларын һәм коллегаларын кунак иткәннәр. Казанның күренекле урыннарын күрсәтеп, татар концертларына алып барып, татар җырлары белән таныштырганнар. Иң кызыгы, алар рус мөхитендә үскәннәр. Безнең телдә бик яхшы сөйләшәләр һәм иркен аралашалар. Алсу кунакларны безнең милли ризыклар белән сыйлаган. Менә шундый кунакчыл безнең артистларыбыз. Җырга да, аш-суга да оста алар. Атлыйсың белеп кенә, матур иттереп кенә, ничек шулай килештереп сөйлисең көлеп кенә, ничек шулай килештереп сөйлисең көлеп кенә. Күгәшән өлкәйем, бәлкәем, сине уйлап көнен теләсәлә үзәккәем. Күгәшән өлкәйем, бәлкәем, сине уйлап көнен теләсәлә үзәккәем. Руслан Керимуддинов спорт белән шөгыльләнә. Дөресрәге, аның бер төре йөзү белән.
Чаллы шәһәрендә бассейнга су куенырга йөри ул. Бу шөгыльне аның сәламәтлек өчен генә. Бернинди рекордлар куярга теләмим. Бары тик тәнемне тонуста тотыр өчен йөрим, диде Руслан. Әмма бу шөгыле зарар китергән. Күптән түгел җырчы бассейнга дөрес сикермичә билен кузгаткан. Бер 10 көнгә хастаханәгә дә салырга мөмкиннәр, дип уртаклашты җырчы. Без Русланга бары тик уңышлар һәм тиз арада сауыгын телибез. Камышлар кама, нигә туктамый, йолдызлар яна, нигә йокламый, күзләрең кара, йөрәгем яна, бәгърең таш булса, онытып кара. Taşı bulsa unutup kora. Безнең тапшыру яшь җырчы Айрат Сафинның фобиясын ачыклады. Ул самолетта очарга курка. Бу гаҗәеп хәл түгел. Соңгы араларда булган авиакатастрофалар җырчының күңелен куркуга салган. Шуңа күрә ул хәзер өстенлекне поездга бирә. Самолетта кирәк җиргә тизрәк барсаң, поездда исән-имин барып җитәсең, дип өстәде Айрат. Аның өчен поездларда тагын бер өстенлек бар. Юлда булганда рәхәтләнеп ял итеп, китап укып бара икән җырчы егет. Мәскәү-Казан арасын таптаучы Айрат әлеге вакытта юлда баланың баш миен ничек үстерергә дигән китап укый. Ник мондый китап җырчының игътибарын җәлеп иткән икәнен билгесез. Yaşa girden yarım aldırır, yarım unutulmasın. Yarılanmagan yarım balın, ügünlük bulmasın. Yaşa girden es kaldırır, üzüleri suulmasın. Kılganıgan ellerin aşın, ügünlük bulmasın. Yaşa girden es kaldırır, üzüleri suulmasın. Kılganıgan ellerin aşın, ügünlük bulmasın. Илгәрәйнең гаиләсендә бәйрәм. Күптән түгел җырчының тормыш иптәше туган көнен билгеләп үткән. Илгәрәй романтик буларак иртән иртүк торып, кибеткә барып 25 роза чәчәгеннән торган бәйләм алып кайткан. Тормыш иптәше йокысыннан уянганда шул бәйләмне бүләк иткән. Менә егетләр, үрнәк алыгыз, туганнарыгызны, якыннарыгызны куандырып торыгыз. Yılgalarga su içerge düşep barlı akışlar. Var kanatlarını kayırmay yaşasak idi dostlar. Güzel bakşada kırılgan akışlar yaları, getirmesin bəxtləri, var bulsun dünyaları. Güzel bakşada kırılgan akışlar yaları, getirmesin bəxtləri, var bulsun dünyaları. Эльвира Хамматованың 2 яшьлек улы Солтан өйдә җырлатмый. Җырлый башласа, әни син өйдә җырлама, син концертта җырла дип әйтә икән. Йөкле булганда 8 айга кадәр концертларда җырлап йөрүемнең нәтиҗәседер инде бу, дип көлде җырчы. Эльвира, син Солтанны тыңлама, җырла. Тамашачыларыбыз өчен җырла. Ağaçlardan yaprak koyulan, aşıkmış salmakına. Altın gözüdey sağınularga, altın gözüdey sağınularga, türgen için rahmet sina. Rahmet sina, rahmet sina, bule gittin suyumina, bule gittin mina köyüm. Rahmet sina,
танылган җырчысы Иркәне социаль челтәрләрдә эзләүчеләр беләдер. Җырчы социаль челтәрләрдә утырмый. Аның бары тик ВКонтакте челтәрендә бер официаль төркеме бар. Дөресрәге бар иде. Күптән түгел Иркәнең теләге буенча ул төркемне япканнар. Җырчының иҗатына үлеп гашыйк булучылар каты борчыла башлаганнар. Чөнки бу төркем җырчы белән бердән-бер элемтәгә керү мөмкинчелеген тудырган. Кайберәүләр бу җырчының сәхнәдән китүенә беренче кыңгырау дип тә сөйли. Җырчы үзе комментарийлардан баш тартты. Шуңа күрә төркемне ябуга нәрсә этәргеч булуы әлегә билгесез. Бу вакыйга белән бәйле булган барлык яңалыкларны сезгә беренче булып җиткерәчәкбез. Асылдағы баласаны Никтер урман демейлер Синең шымыртай күзләрің Тын йоқысы бермейлер Я бозлы суға саласың Я утта яндырасың Я көкке алып ұшасың Я ташлап қалдырасың Безнең инешнең ярына Аяк ырган карлыгач Карлыгачты хәбәрем юк Янымда син булмагач Безнең инешнең ярына Аяк ырган карлыгач Карлыгачты хәбәрем юк Янымда син булмагач MTV Production командасында бер туктаусыз эш кайный. Бүгенге тапшыруда алар безгә әле генә табадан төшкән премьера тәкъдим итәләр. Бергәләп карыйбыз. Шарға да қорқам Уянырмын сыман бұл түштен Яңағына сені тапқан едім Әйтерсің лә білем бик көптен Мұңа қадар қайда едің соң сен Ғұмыр бойы күткен бақытым Сенің яндағына тойдым бик мен Бұл дүнияның Күңелімдә ерткен назларымны Сиңа бүләк итәсем килер Жан яраткан ярны шатландырып Бергә гомер итәсем килер Моңа кадәр кайда идең соң син Гомер буе көткән бәхетем Синең яндагына тойдым бит мин Бу дөньяның кадерләрен Жылы якты кояш чыккан керде Иртен сине күрү янымда Синең назларыңа коенамда Иркәләнем тагын тагынында Моңа кадәр кайда идең соң син Гомер буе көткән бәхетем Синең яндагына тойдым бит мин Бу дөньяның кадерләрен Моңа кадәр кайда идең соң син Гомер буе көткән бәхетем Синең яндагына тойдым бит мин Бу дөньяның
26 ноябрьдә Ринат Гыйльфановның «Ак яңа юлдан» дип исемләнгән тәкъдим итү кичәсе гөрләп узды. Бу тамашаны күзәтә алмаган тамашачыларыбыз өчен репортаж. Бергәләп карыйбыз. Сәлам дуслар, Ак яңа юлдан. Татарстанның оригинал җырчысы Ринат Гыйльфановның альбомы нәкъ шулай атала. Һәм бүген без сезнең белән шоу-без тапшыруы бу альбомның презентациясында. Моннан нәрсә килеп чыккан, кызыклы моментларны бары тик сезгә тәкъдим итәбез. Әйдәгез, бергәләп карыйбыз. Dostlar, karşı ağırız. Legendar jırşı, legendar artist. Bizim yakın dostumuz. Üstler tasmalasın mı dostlar? Rинат Гыйльфанов! Менә берничә секундтан, берничә мизгелдән инде син сәхнәгә чыгасың. Әзерлекләрең ничек, кәефләрең ничек, Ринат? Keyiflerim yukarı, әзірлік бик югары уровеньда дип уйлыйм. Дулкынлану хисе бармы менә үзеңдә? Алай дулкынлану хисе бар дип әйтелмим, бик алай җиңел тотам үземне. Бу чыгышыңда, бу презентацияда синең бары тик тере тавыш һәм инде шын инструментлар, гитара һәм инде калган инструментлар булачак, әйме? Шын музыкальный тавышлар белән генә, шын тавыш белән генә концертны куярга и презентацияны язарга. Минем бу хыялым. Менә презентацияга килгәндә альбомың атала «Ак яңа юлдан». Популяр җырларың күп бар, алар монда да бар. 16 җыр арасыннан бит инде нигә нәкъ шул җырны сайлап алдың? «Ак яңа юлдан». Бер фикер бар, хыял канатлары дип атарга. Аннан соң нәрсәдер күңелдән эчтән нәрсәдер ниндидер тавыш «Ак яңа юлдан» дип әйтик әле дип инде. Чынлап та бәлки бу минем тормышта творчествода бер этаптыр. Хикәяләр, может, пьесаларга хәтта басып үсеп барып җитәрбез, кем белә. Бәлки улай берләрне дә эшләп карарбыз. Менә бу альбомны күрсәткәч инде синең иҗатыңда яңа юл булыр дип өметләнәсең инде, димәк. Һәр кеше үзенең тормышын эзли бу дөньяга барлыкка килгәч. Мин бүгенге көндә әле үземне дөресен генә әйтәм, бу эзләүдә әле таба алмадым үземнең тормышымны. Ни өчен таба алмадым дип уйлыйсың? Үзеңне тапсаң, син белмим, кызыгы да бәлки бетәдер тормышның. Шул эзләнү аркасында бәлки тормыш та барадыр. Но бу сорауга әле мин җавап таба алмадым. Но мин әле үземне таптым. Мин шул кадәр бәхетле, шат. Миңа можно үләргә дип әйтергә әле барып җитмәдем шул. Менә мажор дигән җырың шулай ук альбомда бар. Менә бу җырны кемнәргә багышладың? Бу безнең һәр яшьләр өчен язылган. Мин басамын газга, ак түрәләр башы игезәйдә. 600 көчле авто, мин өчен, мин мажор. Мин басамын газга, ак түрәләр башы игезәйдә. 600 көчле авто, мин өчен, мин мажор. Мажорлар булганнар, мин әле уйлаганым, безнең поколение мажорлар гына кире Пушкинны, Евгения Онегинны укыгач, Евгения Онегин да мажор булып чыкты. Шулай булгач мажорлар бетәсе юк. Ну шуларга багышланган җыр. Синең фанатларың арасында мажорлар бар дип уйлыйсыңмы? Минем дуслар мажорлар күбесе, беләсеңме? Мин аларны хөрмәт тә итәм, яратам да. Мин аларга каршы бер сүз дә юк. Менә димәк, синең дусларың арасында мажорлар булгач, мажорлар кем икәнен сине әйтә аласың инде. Я мажорларны мин әйтү генә түгел, аны син дә әйтәләсең кем икәннәр. Дуслар, Расим Фасиховны да без тоттык, менә ул кайдыр ашыгайды. Нишләп йөрисең, ничек кәефләр? Хәерле кич барыгызга да. Без бүген бөтенебез Ринат Гыйльфанов дигән яхшы шундый кәефле безнең яраткан халыкчан дип әйтәсе килә, аның шундый халыкчан җырчы дип әйтәсе килә. Ул гади шундый матур җырлар җырлый торган безнең коллегабызны котларга килдек үзенең альбомын презентациясына. Һәр бер 5 минуттан соң сәхнәгә чыгып бергә альбомны представлять итәбез, Алла, без тәкъдим итәчәкбез. Димәк, син сәхнәгә чыгачаксың. Алла берсә, мин сәхнәдә. Синең нинди вазифаң бар анда? Минем анда бубенда. Ринат абый, дөресен әйткәндә, синең җырларыңны тыңлап барабыз, тыңлап кайтабыз. Бик зур рәхмәтләр сиңа, уңышлар, һәр вакытта да шулай позитив күңелле, кайфта бул. Ринат
Ринат Гелифановның альбом презентациясында рәхәтләнеп күңел ачасың. Ничексең, кәефләр булай? Кәефләр бик тә күтәренке, достар. Бүген аерым бер шара. Ул үзенә күрә уникаль булган. Легендар җырчы, ярда легендар татар рок төркеме, ярда төркеме белән бәйле булган шәхес. Ринат Гелифановның яңа альбом презентациясе бездә, достар. Иҗатына ничек карыйсың? Мин аны беләсезме, элек тә белә идем. Әле яшьрәк чакта да белә идем. Һәм инде күптән түгел генә без аның белән якыннан таныштык. Һәм инде әлбәттә монда оештыру эшләре дә бик күп. Менә шушы эшләрне башкарганда без аның белән ничектер менә теге тәңгәл килдек дип әйтикме инде, ничектер уртак тел таба алдык. Сәхнәгә карасак күпме аппаратура тора, инструментлар тора. Нәрсә булса да кызыклы моментлар көтәсеңме? Менә радиодан ишетәләр икән, әйтергә тиешләр. Менә бу җырлый, әйтик мәсәлән, Салават Дэвид. Менә бу җырлый, әйтик мәсәлән, Иркә дип әйтсеннәр әйбит. Һәр кешенең үзенчәлеге булырга тиеш. Һәм инде бүген шулай ук үзенчәлекле тавышы булган, үзенчәлекле манерасы булган. Безнең дустыбыз Ринат Гелифанов аны һәр вакыт танып була. Ул уникаль җырчы, аның үзенең карашы бар музыка дөньясына. Тулайым алганда һәм аның тәҗрибәсе бар. Аның белән бергәлектә иҗат итәргә теләк юк, барлыкка килгәне юкмы? Мин шәхсән дуэтларны яратам һәм инде киләчәктә күз күрер. Тыныч сулыш, салкын карашта, кулда кешеләр әгәр тупланса, яңа уйлар иске чүллектә була алмый, миңа син кирәк. Клипларның сюжетын, сценарийсын үзең уйлап чыгарасыңмы? Мин вообще уйлап утырып, сөйләшеп, фикерләшеп эшләргә яратам. Музыкантлар белән дә фикерләшеп, мин былай гына телим дип әйтәсе килмәй. Бөтен клиплар да фикерләшеп, ул ниндидер плады шул фикерләрнең ни була инде җимеше була. Татар эстрадасында дусларым күп түгел, алар аз, алар белән бик аралашмыйм дигән идең бит инде, әйме? Бу ничек булса да бер-берсенә бәйлеме? Аралашыш өчен бит алар арасында яшәргә кирәк. Алар белән концертлар белән йөри башласаң, бәлки алар сынап та күбрәк булыр, очрашулар да күбрәк булыр. Ну, мин үземә очрашасы килгән кеше белән кичә күрештем, мин шат. Исемен әйтмим. Бүген килә икән минем презентация, мин шат булам. Ну, килмәй икән, аның үзенең ихтиярында шул. Кем килер дип уйлыйсың башка артистлар, татар эстрадасының артистлары арасындан? Эстрададан кемнәрдер килерләр, мине карарга махсус килерләр дип мин өметләнмим. Уйда юк. Чөнки минем направление музыкада икенче төрлерәк. Мине бәлки тәнкыйтьләүчеләр дә бик күптер. Ә менә тәнкыйтьләүчеләр дигәндә үзеңә килеп тәнкыйть әйткәннәре бармы? Яисә инде артта гына, синең артыңда пышылдап кына йөриләрме? Туп-туры әйтүчеләр юк. Ну, ул бит барыбер сизелә, бөтен кешенең дә творчествосына, бөтен кеше дә шат булырга тиеш түгел. Ул творчество шуңа да булырга тиеш. Ул кайдадыр казалырга да тиеш, кайдадыр йомшак кына сөеп яткырга да тиеш. Үзебезнең даже минем дуслар арасында инде туры әйтүчеләр дә булды. Ринат, бу җырың сиңа ошамай, особенно мажор җыры ошамай дигәннәре булдылар шул. Ә яшь балалар инде әйттеләр инде, Ринат абый, миңа бу җырлар шуй диделәр. Беләсем килә, яшь вакытта бала чакта нинди җырлар тыңлап үстең? Бу сиңа нинди булса тәэсир ясадымы? Мин гел чит ил музыкасы тыңлап үстем. И шул вакытны параллельно инде татар җырларын да тыңлап үстем. Чөнки безнең өйдә бөтен татар композиторлары, татар җырчылары булалар. Потому что минем әти бик хөрмәтле кеше, аны бик яраталар. Яни алар бездә кунакта булалар. Даже менә Сара Садыкова үзенең шигырь белән язучы бергә алар килгәннәр
сценарий бездә булдылар. Аннан соң Шишмә Актаныш районында Шишмә авылына барып, шундай хит яздылар. Юкмы синең планда менә шундый классик җырлар башкарырга, әйтик инде шул ук Сара Садыкованың җырын башкарып чыгарга юкмы планда? Бу җырларны башкарырга авырлык күрмим. Миңа вокалны дөресрәк куеп, бераз үз өстендә эшләсәм, но минем пока андай хыял теләк юк. Инде ничә клибың бар, җырларыңда бит инде шактый. Юкмы чакыручылар концертлар белән, концерт турлары белән чыгарга, сольный концерт ясатырга? Минем какой-то концертный директор булса, да, Ринат, менә сиңа менә бүгенге көндә моны эшләргә кирәк, моны эшләргә кирәк, моны эшләргә кирәк дигән кеше мине направление бирүче булса, мин проблема юк, только за. Ринат Гельфановка шахсан үзем һәм инде барлык тамашачылар уңышлар теләп кала. Пока-пока. Пока-пока сезгә уңышлар. Дуслар, тыңлагыз яхшы качество музыканы. Пока-пока. Шулай кайнап тулы тормыш белән яшиләр безнең йолдызларыбыз. Аларның барлык яңалыкларын беренче белергә телисез икән, безне һәр атна якшәмбе кичке сәгать 8дә карагыз. Ә инде якын тирәдә телевизор булмаса, безнең ВКонтакте официаль төркемебезгә кушылыгыз һәм Инстаграмдагы аккаунтыбызга язылыгыз. Яхшы теләкләр сезгә мин Ландыш Нигъмәтҗанова теләп калам. Сезнең белән шоу без тапшыруы булды. Киләсе очрашуларга кадәр пока-пока.